Алуда гамәлдәге дәүләт программалары һәм халыктан кергән сораулар буенча район башкарма комитетының инфраструктура үсеш бүлеге башлыгы урынбасары, торак бүлекчәсе җитәкчесе Серна Фәнис кызы Шәйховага бирелә. Инде без тыгыз элемтәдә Минсельхоз һәм дәүләт торак фонды белән эшләп киләбез. Бүгенге көнгә 2006 елдан алып Минсельхоз тарафыннан безнең 600 га якын гаилә үзенең торак шартларын безнең аша яхшырткан булып тора. Шушы ул инде халык телендә безнең күптәннән АПК дип атала. Бүгенге көндә приоритет безнең авыл хуҗалыгында эшләгәннәргә бирелә. Икенче урында инде бюджетниклар булып торалар. Шулай ук тыгыз элемтәдә дәүләт торак фонды белән. Алар белән дә программа 2006 елдан бирелә бара. Бу инде төрле подразделениеларга бүленә. Соципотеканың төрле тармаклары әйткәнемчә, ул инде кредит насилие. Безнең 700 га якын гаилә үзенә шушы йортны салып бетерер өчен кредит насилие программасында катнашып, до высокой степени готовности белән безгә документлар тапшырып, 442 гаилә безнең шушы программа аша үткән кешеләр, алар бик күп ул. Аннан соң инде безнең ветераннар программасы да соципотека подразделениесе белән үтте. Шулай ук безнең дети-сироты бар. Алар белән дә тыгыз элемтәдә. Менә соципотекага безгә мөрәҗәгать иткән чагында без инде бирелә идек, безнең квота фақат бюджетникларга гына бар иде. 13 июльдән безнең үзгәрешләр кирде. Бу инде ипотека, соципотека молодым семьям дигән постановление Кабинета министров Республики Татарстан бар. Алар тәкъдим иткән программа, менә анысы инде безнең яшьләребезгә бик актуальдыр дип исәплим һәм инде безгә бу сораулар белән киләләр. Бүгенге көндә 6 семья безнең заявка алып китте һәм инде шу программада катнашым теләген белдерә. Нинди аермалары бар соң бу соципотекадан? Монда безнең 35 яше тулмаган гаилә ир белән хатын, яки инде әни баласы белән, яки инде әти баласы белән безгә мөрәҗәгать итәләр. Кайда эшләүе безгә не имеет значения дип инде. То есть ул булырга мөмкин индивидуальный предприниматель, ул булырга мөмкин самозанятый, кайсы гына өлкәдә эшләсә дә ул уже безгә мөрәҗәгать итәләр. Но условиялары үзенең соципотеканың, шушы үзебездә булган соципотеканың условиялары кала. То есть кешенең инде чынлыкта да нуждаемость булырга тиеш, то есть бер кеше башына 18 квадрат метрдан кимрәк чыгарга тиеш. Шулай ук бу кешенең работоспособность, то есть платежеспособность булырга тиеш. Бу кешеләр инде эш белән мәшгуль булырга тиеш әйткәнемчә, һәм первоначально акчаларын салып барырга тиешле булып торалар. Әйткәнемчә инде ел һәм 3 ел эчендә бу кешеләр уже фатирлы булырга тиешле булып торалар. Менә бу сорап килгән яшьләребезгә әлбәттә кызыксыну уятачак дип уйлыйм, чөнки инде не обязательно бөтен кешеләр бюджетта эшли, не обязательно бөтен кешеләр безнең АПК сферасында. Нәрсә әйтергә кирәк? Менә бу январьдан кергән ФЦП бит инде федераль целевая программа дибез без, комплексное развитие сельских территорий. Бүгенге көндә безнең 6 гаиләбезгә 6 миллион 900 күләмендә акча кайтты. Һәм шулай ук кредитование населения дибез инде без аның сельская ипотека дибез, Россельхозбанк, Сбербанк һәм Акбарс аша безнең тәкъдим ителә дип әйтелгән булса да, бүгенге көндә безнең Россельхозбанк эшләп килә бу программа буенча 9 ай эчендә 16 гаилә үзенең торак шартларын яхшырткан. Бүгенге көндә одобрение бер гаиләгә бар Россельхозбанк тарафыннан, шуның инде 5-сенә тагын калган документлары одобрение үтеп, бу кешеләр инде сатып алырга объект эзлиләр булып тора. Бүгенге көндә аларның лимиты әлбәттә билгеле түгел. Сбербанк белән сөйләшкәннән соң аларныкыда июнь аеннан шушы программа килеп кирсә дә, һәм Акбарста да әле алар бүгенге көнгә менә шу 9 ай эчендә беркемгә дә ул кредитны тәкъдим итмәгәннәр булып тора. Нәрсә әйтәсем килә инде? Безнең бөтен документация, бөтен биреләчәк документлар һәм инде булган сораулар МФЦ белән тыгыз элемтәдә эшлибез без. Кызларга мөрәҗәгать итәсез, алар перечень документов бирәләр. Шул перечень документов белән инде әзер папкаларны безгә МФЦ алып керә, яки инде без үзебез барып алганнан соң, без булган сорауларыбызны, булган проблемаларыбызны, ниндидер инде җитмәгән документларны, әлбәттә ул булмый калмый, архивный справкаларны без үзебез кеше белән турыдан-туры эшләп, ул документларны без чакыртып алабыз дип әйтергә кирәк.